Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Күнүзак проблемага айланды. Аны Татарстан президенти дәрежесинде көтөрүлгөн проблема, аларны изилөө иштери, алимент боюнча бурчтууларны изилөө ничек бара, мына ошол катты сүйлөшөбүз, ошол проблемалар хакында. Эң биринчи суроо, мына быйыл суд приставлары эмне көлөмдө алиментларны кайтарды? Андай алимент төлөмөчүлөрдүн саны көбүрөөк, статистикадан башларбыз. Что вы Мин заместитель начальника отдела организации исполнительного производства суд приставларының Исламова Эльзия Эльсуровна. 2018 елның 10 айында суд приставлары кабул ителгән чаралар нәтиҗәсендә барлыгы 832 миллион сум алимент түләүләре күчерелгән. Октябрь айында гына суд приставлары тарафыннан 27 миллион сум алимент түләүләре кайтарылды. 2018 елның 10 айында суд приставлары башкаруында 21 мең исполнительный производство булган. Шуларның 9 мең исполнительный производство кысаларында бурычлы кешеләрнең хезмәт хакыннан 1 миллиард 300 миллион сумга түләтүгә юнәлдерелгән. Бүгенге көндә алимент түләмәүче якынча 20 мең татарстанлы бар. Россиянең башка төбәкләре белән чагыштырганда юкмы андый саннар? Нинди дәрәҗәдә беләбез башка төбәкләр белән чагыштырганда? Без Башкортстан, шундый Нижний Новгород яклары белән бер рәттән шундый санда. Бер тирәе. Узган ел белән чагыштырганда, алдагы белән 300 сумга 3 ел белән чагыштырганда кимиме аларның саны? Ахыргы менә берничә ай эчендә алимент түләмәүчеләр саны уже берничә мәртәбә кимеде. Суд приставлары Эште. Кешеттеләр, я. Һәм менә алиментчыларны эзләп табу һәм аларның бурычларын кайтарттыру өчен суд приставлары нинди ысуллар куллана? Бераз эш тәртибе турында сөйләсәгез. Суд приставлары тарафыннан алиментлар буенча бурычларга карата гамәлдәге законнар белән билгеләнгән киң чаралар комплексы кулланыла. Бу беренче чиратта бурычлы кешеләрнең хезмәт хакыннан һәм банкта булган акчаларыннан тотып калу, шулай ук бурычлы кешеләрнең имуществоларына арест салу, күчемле һәм күчемсез милекне теркәү хукукын чикләү, махсус хукуктан файдалануга чикләү, бу транспорт чаралары белән идарә итү хукукы бурычлыларның, шулай ук Россия Федерациясенең чикләреннән чыгу хукукын чикләү һәм шулай ук административ һәм җинаять җаваплылыгына тарту. Шундый ысуллар бар. Менә бу алиментларны түләмәүче кешеләрнең бераз социаль портретына да тукталасы килә. Алар күбрәк кемнәр, ир-атлармы, хатын-кызлармы, уртача яше, диаларның социаль статусы? Уртача статистика буенча алимент түләмәүче кеше кагыйдә буларак ул 30-42 яшьләрдәге ир-ат санала. Мондый кешеләр саны Татарстанда 11 меңнән артык кеше. Хатын-кызларга килгәндә алимент түләмәүчеләр саны берничә тапкыр ким, барлыгы 2 меңнән артык кеше санала. Аларның хатын-кызларның 3тән бере генә рәсми табыш ала. Кагыйдә буларак алимент түләмәүче хатын-кызлар асоциаль образ алып баралар һәм ата-ана хукукыннан мәхрүм ителгән хатын-кызлар. Алимент түләмәүче хатын-кызларның күбесе шулай ук 30-42 яшьләрдәге хатын-кызлар санала. Ана хукукыннан мәхрүм ителгән дидегез инде. Алар арасында бармы шулай минимум бурычны керемләп түләп бетереп, үз хукукымны кайтарырга телим диючеләр бармы? Ну, эш барышында андый кешеләр дә чорый инде, ләкин күбрәк асоциаль образ алып баралар һәм инде түләмәүчеләр күбрәк. Аларның 3тән бере генә официаль эш урыны бар һәм түләп ай сайын түләп баралар. Юк, менә на путь исправления базарга әзер булучыларда эшләйсезме? Эшләй. Обещаем, түләйбез, эшкә урнашам. Андылар да бар. Ещё асоциаль
гана килә. Шулай да җитеш тормышлы кешеләр дә бар бит инде алимент тотучылар, әйме? Менә алар белән ничегрәк? Алардан ничек тотып калдылар? Җитеш тормышлы кешеләрнең дә шулай ук алиментлары була. Андый кешеләр инде гадәттәчә алар официаль эш урынында булалар һәм аларның эш урыннарына эш хезмәт хакыннан тотып калуга юнәтелгән була һәм ай саен андый кешеләрнең эш урыннан определенный бер сумма тотып калына һәм взыскательга тапшырыла инде ул акчалар. Әгәр дә рәсми эш урыны булмаса, Рәсми эш урыны булмаса, андый очракта яки бурычлы үз добровольно түли, яки инде балага аерым бер счет ачып, шунда үзе салып бара. Добровольно тоже шулай була инде. менә алиментларын түләргә теләмәгәннәр, инде шул кадәр күп зур суммалы бурычлар җыелган кешеләр ничек аңлаталар күбрәк менә алимент түләмәүләрен? Нинди сәбәпләрен әйтәләр? Бу гадәттә эш урыны булмау официаль. Чөнки официаль эш урыны булмаса, алимент среднероссийский буенча сумма буенча рассчитывается һәм анда инде алимент задолженности инде бик үсә ай саен. Нинди очракта менә җинаять эше кузгатыла? Алимент түләмәгән өчен. Андый кешеләр күпме? Суд приставлары тарафыннан шулай ук алиментлар буенча бурычларны административ һәм җинаять җаваплылыгына тарту практикасы актив кулланыла. 2018 елның 10 аенда алимент түләмәүчеләргә карата административ хокук бозу турында 2373 эш кузгатылган һәм 808 җинаять эше кузгатылган. Административ протоколлар төзү Россия Федерациясенең җинаять кодексының 157 статьясы буенча җинаять эше кузгату өчен мәҗбүри шарт булып тора. Әгәр дә административ җәза билгеләнгәннән соң 2 ай эчендә бурычлы кеше алимент түләүдән баш тартса, бу очракта түләмәүчегә карата җинаять җаваплылыгы яный. Кузгатылган җинаять эшләренең 90% балаларга яки хезмәткә яраксыз ата-аналарга алимент түләмәү өчен белән бәйле. Шулай ук административ һәм җинаять җаваплылыгына тарту бурычлы кешене алимент түләмәүдән азат итми. Мондый кеше шулай ук җинаять эше кузгатылган очракта да алимент бурычлы булып кала. Иректән мәхрүм итү кулланыламы? Күпмегә мәхрүм итеп була? Андый очракта инде суд яки мәҗбүри эшләр билгели, яки инде условный. Да. Мәҗбүри эшләр ул нинди эшләргә тарталар менә? Мәҗбүри эшләр, әгәр дә кеше авыл җирлегендә торса, андый вакытта алар сельский советта берәр инде вак эшләр эшләр инде. Шәһәр җирендә шулай ук ЖКХ буенча төрле шундый эшләргә алар шулай ук үзләрен, аларны ишендә юллыйлар эшләргә. Менә алимент түләмәүчеләрне эзләгәндә, алар белән сөйләшкән вакытта суд приставлары менә нинди гадәттән тыш хәлләргә юллаган, нинди шундый чрезвычайный ситуациялар килеп чыгарган. Адвокат булмаган кешеләр дә бар бит инде. Суд приставлары эш вакытында приемга төрле кешеләр шулай килергә мөмкин инде. Кайбер кешеләр үзен адекват тотсалар, икенчеләре мәсәлән агрессивно торган вакытлар, андый очракта инде яки дә приставлар адреслары буенча чыккан очракта да имуществога арест салган вакытта төрле очраклар була. Кайбер кеше мөлкәтен приставларга бирмәс өчен төрле чаралар кулланыла. Мәсәлән, бу минеке түгел, яки бу мин түгел дип ялганны торган кешеләр дә була инде. Андый вакытта инде пристав алдан яки бер базадан инде караган, үзе тикшереп карый инде должникларның бурычларны һәм инде эшен дәвам итә. Шулай ук төрле статистикалар буенча приставлар
Россия Федерациясынан шикләү хокукын бер казанлының шикләгән булалар һәм бурычлы алиментын түләп 700 мең бурычы була һәм командировка китер өчен ул 700 меңне приставларга килеп тапшыра командировка китер өчен. Чөнки приставлар аны чит илгә чыгу хокукын шикләгән була. Шулай ук төрле уголовный җинаять эшләре кузгатыла. Андый вакытта да бурычлылар төрле ысуллар табып инде яки акчалар табып андый вакытта кайтаралар. Бу алиментларны җыюга инде бик зур ярдәм итә андый чаралар. Нападение, һөҗүм итү. Ну, сирәк кенә булса була инде андый очракларда. Но бик сирәк инде булар. Суд приставлары якланамы соң аларны кемнәр сөзләшә? Суд приставлары Фатирларга приставлар йөргәндә үзләре белән ОПДС дип атала инде безнең үзләре как охрана кебек. Ну, шулай икенче приставлар белән чыгалар иншалла. Алдан әзерләнеп, сәламәтлеген карап. Яклау өчен. Конышсызлыгын инде. Тәэмин өчен. Менә чит-илгә чыгу хокукын мәгълүм итеп дигәннән, быел күпме кеше шулай чит-илгә чыгып китә алмады икән? Статистика бар. 2018 елның 10 аенда безнең суд приставлары тарафыннан 13 мең алимент түләмәүче чит илгә чыгу хокукын чикләнелде. Сіздің өзіңіздің іш практикасында шындай өзіңіздің ғажапқа қалдырған, аптырашқа қалдырған шындай бір случай болмады ма? Мисал келтіре алмайсыз ма? Мен düşündüm. Алимент төлемеушілер шул временное ограничение болған очракта төлеу яки уголовный эш кузгату барышында төлеу шундай зур суммаларны төлеу безнең инде шул гаҗәпкә калдыра инде. Шундай кешеләр сыра башта түләмиләр, ахырда зур суммалар табып уже алиментны түлиләр. Иң зур сумма алимент буенча исегездә күпме дип исегездә калды? Һәм айга күпме чыга ул түләү ай сайын? Иң зур бурычлы кеше. Быел 37 яшьлек Казан кешесе 700 мең сум алиментны шул бер ел сразу кайтарды. Шул командировка китер өчен. Шулай ук Спасск районында 400 мең акча кайтарылды. Шулай ук алиментлар буенча ул вакытта пристав водительский правасын чикләү тоже хукукын чикләде һәм ГИБДД бурычлыга протокол төзеде һәм водительский правасын лишайтмас өчен бурычлы кеше 400 мең акча урынында түләде. Айлык түләү ничек билгеләнә ул? Күпме проценты хезмәт хакының күп процент шуны искәртеп үтсәгез иде? Суд решениесендә ул һәрбер кешенең аерым язылган була, яки аерым бер төгәл бер сумма, яки инде 4тән 1 өлеше дип язылган була эш хакының, яки 1дән 6 өлеше инде. Төрлечә инде 1дән 3 булырга может, 1дән 2. Ул инде смотря ничә кешенең баласы бар шуңа. Прожиточный минимум ничек билгеләп бирә? Эшләмәүче кешеләр өчен ул средне уртача Россия зарплатасыннан анда һәм андый шакта кешеләрнең бурычлары күбрәк була. Чөнки Россия буенча эш хакы Татарстанда караганда күбрәк. Шуңа күрә суд приставлары кешеләргә бурычлыларга официаль эшкә урнашырга тәкъдим итә. Чөнки андый шакта түләүләр кимрәк була. Чөнки түләме эш урыны булмаган кешегә ай сайын якынча 40 ничә мең инде ул түлисе була. Задолженность үсеп бара инде ай сайын. Аннары без беләбез менә шундый гаиләләр була, ире яки хатыны гына түгел, икесе дә эшкәшелеккә бирешеп, шулай бала тәрбияләү хокукларына мәхрүм ителеп, икесе дә алимент түләргә мәҗбүр ителгән кешеләр бар. Менә шундый гаиләләр.
Андай гаиләләр дә бар, бездә ләкин андый статистика алып бармый, без ләкин андай гаиләләр шулай ук бар. Ир кеше дә, хатын кыз да төли торган. Гадәттә алар инде шул ата-ана хокукыннан мәхрүм ителгән булалар һәм социаль шулай ук образ алып бара торган кешеләр санала. Сүзебездә рейд кашын бер гаиләдә кергән суд приставлары. Менә әгәр дә бурычлы кеше үзенең теркәлгән адресы буенча яшәмий икән, менә аны эзләү ничегрәк? Нинди авырлыклар туа? Пристав инде шулай ук адрес бер ысулы итеп ул инде бурычлыларның имущественный положениесын тикшерергә тиеш булалар һәм шулай ук адрес буенча чыккач, әгәр дә инде пристав теркәлгән адресы буенча яшәмий дип инде акт төзегән очракта, суд приставлары бурычлыны розыскка бирергә мөмкин. Мондый очракта бу инде исполнительный производство белән розыскник уже шөгыльләнә һәм кешене инде төрле сулар белән тоже эзли башлыйлар. Әгәр дә кеше 1 елдан артык розыскта була икән, андый очракта кешене судка бирергә мөмкин без на отсутствующий дип. Әгәр дә инде суд шундый карар кабул итсә, андый очракта нинди дә булса дәүләт тарафыннан пособие алырга мөмкин. Менә эш хакының чын суммасын, хезмәт хакының зарплатасын чын суммасын яшергән кешеләр белән ничегрәк эш? Андый кешеләр дә була. Әшәнлектә аның кереме Бар. бар. Әгәр дә приставлар инде андый очракта доказать алсалар инде кешене эшли ала дип, то определенный кеше керем алган очракта һәм алимент төләмәгән очракта, бу вакытта бурычлыга җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Шулай ук алимент төләмәү 157 статья буенча җинаять кодексының. Һәм менә милеккә арест салу турында да сөйләсе килә. Гадәттә нинди милеккә арест салына? Көнкүрештән кысымлы мәшгульлектә һәм бурычларын түләп тергәч, кеше шул милекне үзенә кайчан кайтара ала? Нинди срок эчендә суд утырышыннан соң? Беренче чиратта инде приставлар бурычлыларның әгәр дә суммалары бик зур икән, андый очракта машиналарына арест салалар. Шулай ук адреслар буенча чыккач, кеше теркәлгән урыны буенча имущество, бытовое имуществосына арест салырга мөмкин. Мондый вакытта инде ул өйдә булган стиральный машинага булырга может, кер жуу машинасына, микроволновый печь, диван. Әмма беренче яраклы әйберләргә, ул мәсәлән холодильник, андый очракта инде андый имуществога арест салырга ярамый. Күбрәк инде шул машиналарга арест салалар приставлар. Һәм уже реализацияга уже передавать кеч, мондый кешегә 10 көн срок бирелә. Әгәр инде кеше акча таба алмый икән инде алимент төләмәү буенча, то инде имущество реализацияга бирелә. Әгәр дә кеше таба икән акча, андый очракта арест снимать ителә инде имуществодан. Суд приставларының эшенең кыенлыклары турында да әйтсәгез иде, нинди сыйфатларга ия булырга тиеш суд приставы? Нәтиҗәләргә ирешү өчен, башкарып чыга алу өчен. Суд приставлары беренчедән стрессоустойчивый булырга тиеш, чөнки төрле кеше килергә мөмкин, шул бурычлы да, шул алимент алучылар да инде төрле кеше була. Андый вакытта ике якны да ничектер хокукларны ничек саклап, яклап калырга тиеш, законны яхшы белергә тиеш, чөнки шулай ук төрле вакытлар була, бер генә төрле юнәлештә эшләмиләр, шулай ук арест та саласы, банктагы счетлар төрлечә, шулай ук пенсионный да, социальный да булырга мөмкин. Андый вакытта кайсыларына салырга ярамый, кайсыларына салырга ярый.
тоже шулай приставлар белергә тиеш. Туганнары белән дә элемтәге чыгаралар инде, ул алимент эзләгәндә. Телефон, әгәр дә инде телефон номерлары була икән инде, мәсәлән, алимент алучы әйтә икән, аның әнисе белән яхшы общениедә, аңа звонить итеп карагыз таба алмаган чакта инде, андый вакытта инде сот приставлары бөтен булган билгеле номерлар буенча эзләүне шулай ук башкарырга мөмкин. Билгеле булган барлык номерлар буенча. Безнең инде исполнительный производство возбуждать итүгә электронны бөтен запрослар китә, шулай ук операторым сотовой связи, һәм анда инде әгәр дә бурычлы кешегә исемендә теркәлгән номерлар булса, андый очракта безгә ул шулай ук автоматически безгә килә андый номерлар. Һәм андый номерлар буенча приставлар шулай ук шалтыратып инде белергә мөмкин информация. Алиментчылар буенча Татарстанда кайсы район шәһәрләрдә күбрәк, әзрәк шундый статистика бармы? Күбрәк күзәтелә. Алиментчылар күбрәк шул Казанда, Чаллы шәһәрендә, Нижнекамскта бик күп. Сельский районнар буенча, менә 10 ай нәтиҗәләре эчендә күп районнарда инде ел башына караганда инде киметтеләр. Алиментчылар саны көннән-көн кими. Ләкин инде төрле инде возбуждать итәләр иншалла. Андый вакытта инде уртача шул үз саннарында шулай ук тора. Ел башында ничек шулай ук кайсыларындыр алар яңадан ябалар инде эшләрен, кайсыларын яңадан алар возобновлять итәләр. Кемнәрдер түли башлый, кемнәрдер эш урыннарын югалтып, андый чакта инде яңадан возобновлять итәләр. Алимент буенча бурычлы булган кешене итекме кисеп үлеп китә дигән Андый очракта инде суд исполнительный производствоны прекращать итә. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.